Яшиді бу дүнияда нәнигіне нұр жамал. Келем суға матур-матур кие дүнияны аңлатыр. Келем сірін ділеуі ауыр. Гел ойлейдім, мұның сірі нәрсе, келемнің сірі нәрсе. Аның сірі шул дуслық, бірдәмлік, туғанлық, өз ватаның болу, өз ватаныңда яшәу, ватаныңның бәйсіз болу. Имамларның һәммәсен шулай иттереп, бүтән мәктәпләргә нитеп, алар анда дин сабагы бирә алмыйлармыни? Бирә алалар. Нигә башка теге конфессия кешеләре йөриләр, алар бит йөри мәктәпләргә. Сәнгать гомумән нәрсә кирәк соң? Уйлап карасаң, менә хезмәт дәресләре бар, дин дәресләре бар мәсәлән. Сәнгать нәрсә кирәк соң? Теге күңел ачу өченме? Юк, ул күңел ачу өчен түгел. Сәнгать ул кешенең рухын тәрбияләүдә бик зур роль уйный. Анда тәрбия, ул шын тәрбия мәктәбе. Менә укып карагыз ул мөнәҗәтләрне. Анда тәрбия ул халык җырларын, алар кешенең җылата. Кеше җылап чистарына, аның иченнән бүтән әшәкелеге, явызлыгы, теге хөсүтлеге, бүтән кара нәрсәләр, энергиялар бүтәнсе чыгып китә. Ул концертлар көнен-төнен теге җырлап, биеп, язгы ташуда аккан пычрак суда йомышка шикелле без җәһәннәмгә агып барабыз. Мин аны образны менә шулай күз алдыма китерәм. Бүтән дөнья бит шулай эшли. Бүтән дөнья шулай бара. Менә бүтән дөнья кайда яшибез без? Менә рус дөньясы да шулай, теге көнбатыш, Мәгъриб илләрендә шулай. Шуңа күрә көнчыгышка борылып карарга безнең вакытыбыз юк. Чөнки анда борылып карасаң, мәсәлән, японнар, шулык Һиндстан, Һинд халкы да, шулык Кытай халкы, алар бит шулык Корея, анда башка илләр, төркләр дә, алар бит сакладылар үзләренең тамырларын югалтмыйлар, үзләренең җырын, моңын, традицияларын, киемдә булмасын, башка өлкәдә булмасын, архитектурада булмасын, любой өлкәдә булмасын, алар сакладылар, саклап киләләр. Ни өчен без сакламаска тиеш әле? Без теге Россиянең уртасында булган өченме? Безне изәргә, нитәргә, бетерергә, нитергәме? Тегеләрнеке белән катнаштырып, бер ботка ясаргамы? Нишләп алай? Нишләп мин әле бу башка милләтнең биюенә биергә тиеш, көенә биергә тиеш? Нигә мин аның җырын җырларга тиеш? Минем үземнең җырым бар, үземнең ата-бабамның җыры бар, ата-бабамның биюе бар, аның киеме бар, аның яшәү рәвеше бар, аның традициялары бар. Ни өчен әле мин аларны сакламаска тиеш? Нигә соң Аллаһ Тәгалә безне бер милләт итеп тутырмады бу дөньяга? Алай булгач, әгәр дә әйтсәләр, менә инде заман шундый хәзер, заман шаукымы дип әйтсәләр, мин килешмим бу сүз белән. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне кавым итеп яралты. Милләт итеп яралты. Һәр милләткә телен бирде. Айрым тел бирде. Кайсыныкы шаган, мәсәлән, төркиләрнеке шаган. Минем хакым бармы? Милләтемне алыштырырга, динимне алыштырырга, яки телемне онытып белмәскә, башка телдә сөйләшергә минем хакым бармы?